Сирене Зейнетдинова ең мұңды жыршы хатын-кыз номинациясында мұңлану деген жыры белән җиңү яулады. Жырның авторы Буа районында яшәп иҗат итүче бик күп җырлар авторы Гөлнур Айзат. Уйламыйча узып буламый, йөрәгеңдә йөртеп ярасын. Әле һаман да бу куманам инде, бары тик ниятем өчен, үзем өчен, гаиләм өчен һәм беренче чиратта үзем өчен инде бу бик зур җитдиятендә баскыч, тагын бер баскычка иҗатым тагын бер баскычка өстәлеп әйтәсе килә. Шуңа күрә кичерешләр тукталып калган. Менә икенче көнгә уже тагын да яңа җырлар өстендә эшләп инде, яңа репертуар эзләп. Гел эзләнештә, димәк, менә 3нче тапкыр алтын йолдызны алдым да. Сиренебезнең моңлы тавышын тамашачы ярата. Якташыбызны чираттагы җиңүе белән котлыйбыз һәм иҗат уңышлары телибез.